19 ғасыр белән 20 ғасыр шигендә татар бистәсендә дип әйтик, ике татар бистәсендә дә анда шактый яңа күренешләр. Димәк инде элекке дәверләр белән чагыштырганда яңа күренешләр башлана. Беренчедән 1905 елда күп кеше белгәнчә инде Россия империясендә, Рус империясендә димәк беренче революция яңгырый. Һәм шуның нәтиҗәсендә шактый гына сәяси, икътисади һәм социаль дип әйтергә социаль да инде үзгәрешләр башлана. Димәк инде күп кенә әйткәндә ул вакытта кешеләр инде хөррият башлана. Һәм инде шушы процесслар алар татарның мөхитендә дип әйтергә була. Күп очракта мөхитендә гына түгел, гомумән интеллектуаль сферасында дип әйтергә кирәк. Башланган җәдитчелек дигән зур гына мәгърифәт ничек дип әйтергә хәрәкәтенә бер яктан тәэсир итеп тә, икенче яктан шуңа кушылып та китеп массовый эффект ясый, практически ядерная бомба. Но беренче очракта ул ядерный бомба булган башта кешенең башында. Исключительный уровень интеллектуалов иң башта. Инде соңрак ул тамырлары белән дип әйтергә кирәк, татар җәмгыятенең бөтен классларына да үсә. Вертикальдан дип әйтергә кирәк. Ул беренче момент. Һәм шушында кайтканда менә нәрсә дип әйтергә кирәк. Менә татар бистәсенең үзенә карата үзәкләре булган инде, аның бөтен шудан инде. Аны 3 класска бүләргә була. Условно. Беренчесе менә татар бистәсенең йөзе дип әйтергә була. Татар бистәсенең йөзе булган ул менә хәзерге Кайым Насыйри урам. Менә ул аның булган йөзе. Димәк, анда булганнар байлар, алар үзләренең шушы байлыгын күрсәткәннәр. Икенче яктан аның булган йөрәге. Йөрәге татар бистәсенең булган Пшен базарында. Ул вакытта шул менә 905 елдан соң шул вакыттагы татар прессасында ул менә Пшен базары дигән сүз ул үзенә карата шундый бер нарицательный гаиләне. Чөнки шушы исем белән татарның татарлыгын күрсәткәннәр. Икенче сорау татарлык нәрсә ул дип сорарга була. Татарлык ул заманда ул мәсәлән инде рус телен белмәү. Татарлык. Озын чәч үстермәү. Татарлык. Аны нәрсә дип әйтергә. Була. Ну, кием менә хәзер менә аны уйлап әйтергә кирәк, чөнки мәсәлән киемдә дип әйткәндә, анда менә мәсәлән ул вакытта, ул вакытта дип әйтеп булмый инде, аны 80-90 елларда уйлап чыгарганнар термин бар. Фәндә инде. Беренче очракта көнбатыш яктагы фәндә дип әйтергә кирәк. Ул мәсәлән бухарская мода дип әйтәләр. Димәк, Бухара модасы. Аны чепче татар дип әйтергә булмый. Татарларда аның кануннары булган. Аның беренчесе мәсәлән, менә тубак сөяге гел күренергә тиеш. Намаз вакытында да түгел, гомумән. Шуңа күрә менә штаны кыска булган, ягъни аягы ачык булган. Ну, инде. Ул беренчедән. Икенчедән, билбау кием өстеннән килмәгән. Кыш көне генә килгән булган. Ул мәсәлән тоже күрсәткәч. Инде сакал белән мыек, ул озын да булмаска тиеш, кырында кыска да булмаска тиеш. Менә шушы татарлык ул. Икенчедән татарлык ул ничек дип әйтергә инде. Менә ул вакыттагы китапларында түгел, беренче очрактан прессаны укысаң, ул менә яңа татар белән иске татарлар арасында шактый менә ызгышлар булганнар. Беренче очракта иске татарларның яңа бик кырыс караулары аркасында. Ничә балай? Чөнки алар үзләренең татарлыгын тышыкларга тырышканнар, алар аны уңнаганнар. Менә урысча әйткәндә концептуального понимания этничности не было. Было формальное понимание этничности. Демәк, синең татарлыгың бәйле менә шушы менә атрибутларга.
Міне хадиске қайтқанда енді бір шындай хадис бар енді фитрятның биш негізі турында. Міне шушы міне біз айтып кеткен әйбірлер, олар шушыға кіре практически. Демек енді личный гигиена деп әйтерге керек бірінші шырақта. Хам енді шушы формаль критериялар бар. Демек, сенің татарлығың ол тілден де тұрмай. Ол сенің өзіңнің самосознаниеңде тұрмай. Ол бірінші шырақта тұра сенің тышқы қияфетіңнен. Енді міне шушы вақытта башлана соңырақ енді міне біздің мәғрифетшілеріміз, олар шушы концептуал яғын үстіре башылар. Демек, сенің міне татарлығың, ол татарлықта болмаған, ол әхіл ислам деген әйбір болғанда. Міне мәселен, шулық пішен базарынан ашып қарайбыз, пішен базары яхут егін кесік бажы. Онда татар деген сөз жоқ практически. Бір тапқыр бардыр, может быть. Отсына да дұрыс айтқан. Әхіл ислам деген әйбір онда бек көп. Міне әхіл ислам ол. Енді міне біз ол мұсылман түгіл ол. Міне біздің в нашем понимании біздің оңаушыда ол мұсылман кіші түгіл ол міне татарға деген тең әйбір. Чүнки аның міне формаль критериялар бар. Ол міне пішен базарына қозғалғанда. Енді татар бистесінің мұхиты деп айтегенде, міне ғұммен татар бистесі, ол башланған, мәселен, татаршеншік деп айталасың, ол Голубая мечеть. Ол мешіт деп айтелер ма татарша? Яшіл мешет, Зәңгір мешет деп айтелер. Міне Зәңгір мешітінің имамы деп айтегенде, міне шул шырдағы. Ол татарша айткенде Халиди мехалласы болған. Міне онда міне ол міне татарлардың орт құяғы деп айтегенде. Орт құяғы деп болмайды, міне ішкі мұхиты. Міне мәселен Амирхани мехалласы татарның ішкі мұхиты. Демек енді бұл нишап мен Амирхани білен Халидини айтам. Чүнки шушы ике мехалле алар жоңаға қаршы тұрмағандар деп айтерге бола. Бір яқтан. Екінші яқтан олар шушы искілікнің нешік деп айтам енді осылда түгілі ол. Осылда түгілі. Чүнки Зариф Амирхан шақты алдыңғы кіші болған. Фатих Амирханның кіші. Ол аның хиси деп айтерге керек. Ол аның осылынан да шықмаған, ол аның хиси. Чүнки олар татарлықны білмегендер. Но исламиятның шул замандағы шырының хиси, оңлайшы, осылы, ол шушы ике мәхәлле арасында деп айтерге. Чүнки өзіңіз аңыз, Искі таш білен Зәңгер мешітінің хайран бұла. Орасы. Әмі дәләки шушы орада демегенде татарлықның татарлығы яшеген. Енді башқасы ол үстенірік әйбірлер. Татар бистесінің хиси ол ғымен бұлмаған әйбір дұрысын еткенде. Нишлеп? Чүнки аның урамына түшсең, ол вақытта қабәхатлік деп еткендерінде дұрысын еткенде прямо конкретно писали в прессе. Қабәхатлік. Чүнки нишеп, ұты юқ. Ретлеп тош юлы юқ. Отопление түгілелі, исключительно канализация деген әйбірде юқ. Мне мына гына шығас, қар қарайсыз, мне бүчте гіне проходта Қобан күлі деген рәсім бар. Кімдікі? Бакюр Маншынықа. Мне онда көрсетілі нәрсесің, ол мне татар бистесінің мұхиты ол яқтан. Аны тышқы қияфеттен гіне көріп болмаған. Мне бүтін путеводительдерін ашып қарасақ ол замандағы қор бірсіңде. Мне әгерде сіз татарлықны сезесіңіз келсеңіз деп езіланды, татар жұртына кірге керек. Көп кіне кішілер ол заманда шушы татарлықны азиатшинына біріншіқті шарықны ізлеп татарға дебінде Қозанға келгендер. Олар үшін мұнда демек болғанлар енді хон сарайлары, шында арабеска фәлен түген шарық болған. Олар мұнда келгендер де минимеске көргендер. Сіздің татарлығыңыз қоясың әнді. Қоя татарлық. Бірінші сұрау. Мұнда енді қарулерға керек неше болалай болған. Дәулеттің саясаты білен татарларда ғұмумен деп айтерге керек иштимағи пространстволар болмаған. Міне ғұмумен шахар ландшафтын қарағанда, анда болған бірнеше условно деп айтерге керек иштимағи орындар деп айтер, точкалар,
Әмма дә ләкин анда шактый шикләнгән булганнар, анар караңнан тамчык. Беренчедән ул мәчет, үзегез сагыныз. Ну, икенчегендә мәчеткә кешегә кергә рөхсәт бирмисең. Мәчеткә кеше керә, оралаша, һәм инде беренчедән. Әмма дә ләкин аның шактый бер шиклеге бар. Ул татарлар өчен ирләр урыны булган. Менә нәтиҗәсе без татарларда кроссгендерный пространство булмаган гомумән. Димәк, ирләр белән хатыннар относительно, естественно, ирекле оралаша торган урыннар булмаганнар гомумән. Там бер урын ул базар. Базар, менә печән базары мәсәлән. Ләкин ул да ирләр урыны, хатын-кызлар урыны түгел. Хатын-кызлар урыны гомумән булмаган. Менә ул барлыкка килгән шушы тагын 905 елдан соң ул булган, Шәрык клубы мәсәлән. Әмма дә ләкин Шәрык клубын революция кадәр Шәрык клубын түгел, менә гомумән шушындый менә манзараларны дип әйтергә кирәк, тамашаларны татар халкына бик кырын гына караган аңа, чөнки ул аны аңлап җиттермәгән. Хәзер аңа там чыган аңа. Менә шул ук мәсәлән Халәдия мәхәлләсендә 1908 елда театрга каршы подпислар җыйганнар. Мәсәлән, менә күрсәткеч. Икенчедән шул ук вакытта, күп кенә вакытта аңлыйм хәзер. Менә инде бүлдердең. Дәвер ситкән сүзем. Шул ук вакытта кызларга, тышка чыккан кызларга дип әйтәм, йөзләрен япкан кызларга карауда бик әйбәт дип әйтергә була, бик әйбәт булмаган дип әйтергә була. Менә мисал өчен Сахиб Җамал Волжскийның ачып карыйбыз истәлекләрен. Анда менә анда бөтен дөрестлек дип әйтергә кирәк инде, но ул әзгенә нирәк дөрестлек инде, политизированный, но анда ул ачыла. Инде әйтеп китмим, үзегез карарсыз дигәндәй. Ул бер яктан. Икенче яктан андый кешеләр дә тышка чыга торган хатын-кызлар булмаганнар. Ул бит инде аңларга кирәк, андый кешеләрне димәк, андый пространствоны, андый мөхитне, андый тәрбияне үстерергә кирәк. Ул вакытта шуңа күрә, гади кешенең үзенең аңлаешы үссен өчен тәрбиягә күрә әдәби тәгълим дигәндәй күп кенә әдәбият чыга. Беренче чиракта ул Риза Фәхретдин мәсәлән, Галимҗан Баруди, аларның китаплары киң тора. Чөнки алар конкретно язалар. Әгәр дә син шушындый пространствога чыгасаң, син үзеңне ничек тотарга тиеш икәнсең? Кәфергә чыкмаска өчен. Ул булган конкретный бер. Чөнки булай гына булмый ул, менә хатын-кыз бөтен әйберне ташлап, мужиклар янына сөйләшергә чыга. Ул вообще күрмәгәндәй бер ул. Ул фахишәлек булган ул заман өчен. Мәсәлән, безнекеләр Хаҗга барып, Истанбулда мәчеткә кереп, хатын-кызларны күрүләренә никадәр гаҗәп булган. Бездә менә мәчеткә хатын-кызның керүе, ул аны яндырырга кирәк ул мәчетне шул вакытта. Анда алар намазга килгәннәр шул вакытта. Менә аны аңларга кирәк. Өчен хәзер битерәм. Шуңа күрә менә татар бистәсенең таркалуы бик тиз булгандыр. Аның шиктеп әйтәм, ландшафтта, пространствны үзенең бәйләнешләре, мөнәсәбәтләре тиз үзелү. Чөнки ул мөнәсәбәт булган символ белән бәйле түгел, беренче чиракта кеше белән бәйле. Кеше битә барып, аның бәйләнеше дә биткән. Тәэсир ике якка да булган. Һәм ул булган, тагын әйтәм, ул көнкүрештә, мөхиттә дә чагылыш алган, һәм инде интеллектуаль сферада да бик яхшы алган. Монда берничә дип әйтергә кирәк, күренекле шәхес булган. Уларны әйтеп китәргә. Менә беренчедән татарлар арасында шактый ул заман, шушы менә 905 еллар дип әйтергә кирәк, популяр булган Лев Николаевич Толстой. Аның күп кенә хезмәтләре дип әйтәм. Әйме, әдәби әйберләр түгел, әйме хезмәтләре. Алар тәрҗемә ителгәннәр. Чөнки ул үзенә карата татарлар арасында үз кеше дип аңлалган, практически. Чөнки аның ул хатлары, ансын инде беләсез, ансын сөйләп китмим, әмма дә ләкин ул үзенә кара инструмент булган, беренче тапкыр дәгъват кылганда. Ул вакытта шушы менә язучылар дип әйтә, язучыларның яңа татарлар дип әйтә инде. Гәшләр дип язалар күп вакытта. Театрчылар дип язалар, әйме? Алар шактый исламнан ерак кешеләр булганнар.
Міне истәлекләрне ачып караганда ул вакытта, мәсәлән, атаклы башкорт дип әйтгәндә Әхмәт Зәки Вәлиди ул вакытта Казанда яшәгән булган. Һәм инде менә аның истәлеген ачып карасаң, ул менә классический гомумән мөселман, татар, башкорт дисәң, неважно ул вакытта әхли исламның исламнан китүе процессын яхшы күрсәтә. Ул булган, димәк инде, шәкерт баштан соң хәлфә, һәм инде шушында әйләнеп жүргән дигәндә инде. Гәзитләргә дә язган, кайда шунда басылып жүргән, шунда интеллигент дип әйтергә. Ул менә конкретно күрсәтә шушы процессны. Ничек ул менә иске тормышны, димәк инде, исламны ташлап, беренче тапкыр хәрәм азык ашаган, шушында Казанда. Беренче тапкыр арак эчкән, арак түгел, ул шәраб эчкән. Исереп ятканнарын фәлән дигән шундый әйберләрен. Менә яңа татарлык ул беренче таракта шушы менә руслардан дип әйтеп булмый, әмма көнчыгыш цивилизациядан досуг формаларын алу беренче чиракта. Алар белмәгән. Ул инде булган шушы театр ише, трактир дип әйтеп булмый, ресторан ише бер. Кызлар, бию фәлән дигән фәсмәтен. Ул беренче чиракта опыт булган. Алар аңламаганнар, как целенаправленный шаг против ислама или аталарына каршы. Ул яңа белән танышу. Әмма дә ләкин шуннан соң, шушылар белән танышудан соң, ул башланган уже панакатны рушай әйтмешә башлый. Әмма әдипләргә кайтканда, алар ипләп кенә танышканнар рус мәдәнияте белән. Чөнки алар аны уйнаганнар, аның шактый гына татар цивилизациясен, татар мөхитенә, татарның татарлыгына начар дигәндәй тәэсире булуын аңлаганнар. Һәм шуңа кайтканда менә нәрсә дип әйтәсе килә. Шушы Лев Толстой үзенең китапларында, мәсәлән, мәскәрәт, димәк, алкоголизм проблемасын күтәрә. Әмма ул менә аның бер брошюрасы татарчаны Мамонгамы, Аллагамы дип тәрҗемә иткәннәр. То есть Богу или Мамону. Һәм ул анда аны язып чыга. Менә шушы китаплар, шушы менә рус әдипләре, алар үзенә карата там бер кайтам дәгъвәттә инструмент булганнар. Чөнки шушы яшьләрне исламнан киткән яшьләр. Чөнки исламның менә татарның тормышы, мөхите ул артка калган. Ул безнеңчә түгел, заманча түгел. Ә инде менә шундый зур рус әдибе Толстой кебек, шушы мәскәрәт турында, шушындай менә начарлыклар, түбәнлекләр турында шул кадәр итеп язып чыгаргач, димәк бит инде әллә без ялгышабызмы? Кире процесс бесенә. Һәм ул да чагышала, ниде чагыла ул истәлекләрдә. Мәсәлән, аласың кемсең әле? Газиз Губайдуллин һәм аның кеше Габделкадир, кеше инесенең истәлекләрен, анда ул процесс менә күренә. Алар менә язалар, шул Толстойны укып, алар менә үзара менә киридән сөйләшә башлаганнар, аталары белән әңгәмә корганнар, үзе ара дигәндәй менә, Алла бар микән? Дөрестән дә Алла бар микән соң? Ничек булган ул? Ничә балай? Инде бит инде Толстой ачык дип язганда, "Считайте меня добрым макометанием" дип язган. Ничек син үзең мөселман булып, мөселман булмыйсың? Хәзер кайта. Ул процесс дип әйтергә кирәк, ничек дип әйтим, ул андый массовый булмаган. Аерым шәхесләр. Әмма дә ләкин көнкүрештә аның чагылышы булган. Мәсәлән, Казанга гына хас сүзләр дип әйтергә. Мәсәлән, шурум-бурум. Әмма ул гомумән бөтен җирдә таралган инде хәзер. Чөнки татарлар рус шәһәрләрендә, хәтта Казанда да рус шәһәрнең рус өлешләренә килгәндә, алар күп очракта эштә булмаганнар. Һәм булганнар, урысча әйткәндә, старьевщиклар. Димәк, инде урам буйлап жүргәннәр, искәйберләр сатып, аларны шунда үзләштереп, сатып, фәлән түгән шунда инде эш курганнар дип әйтәләр, бизнес курганнар. Һәм шулай итеп килеп тә урам буйлап алар үзенчә татарча старье берем дип кычкырганнар. Алар старье берем дип кычкырганнар. Рус малайлары уже буларны үртәп кычкыра, шурум-бурум дип, шуннан килеп чыга шурум-бурум. Димәк, менә бу үзенә карата бер күренеш. Икенче яктан шул ук пресловутый барабыз. Әйтмешли. Аны инде бөтен кеше белә. Димәк, инде тагын шул ук менә татар сүзе рус лексиконына кергән.
Әмне ничек дип әйтим инде, гомумән татар мәдәнияте белән кызыксынулар алар булган бик сирәк, чөнки ул фән өчен генә булган. Ул исемнәрне сез барыгыз да беләсез. Ул менә Катановлар ише, Радловлар ише кешеләр. Но аның әйтергә кирәк 2% булган. Бер яктан ул вакыттагы дип әйтергә кирәк. Рус интеллигенциясе былай гына яңа әйбер белән танышыр өчен ачык булмаган әле. Особенно татар әйбере белән, шәрык әйбере белән. Ул вакыттагы интеллигентлар дип әйтергә кирәк. Алар булганнар күп очракта дәүләт хезмәтендә һәм анда беренче очракта инструмент күргәннәр. Димәк, шушы ук дәгъват, миссионерство только обратное. Һәм әгәр дә син кемнеңдер мәдәниятен үзегә өйрәнәсең, димәк, син аннан соң шушыны кулланасың. Менә шул ук вакытта әз генә инде иртәрәк Ильминский методы туган. Димәк, шушы ук менә христиан динен татарларга татарча өйрәтү. Гади әйбер, абсолютно гади әйбер. Әмма дә ләкин аның өчен дә үсәргә кирәк булган рус миссионер мәктәбенә дип әйтергә. Һәм инде барысы да шушы менә күренешләр, алар шушы контекстта бара. Алар булганнар андый контактлар. Әмма дә ләкин аның интерпретациясе торган шушы миссионер позициясеннән. Ничек булса да. Чөнки менә ачыш ясарга ул мәдәниятта, димәк, шәрык мәдәниятта гомумән. Пушкинны укысак та фәлән түгән, ул булган үзебезне алар белән чагыштыру итеп. Ихлас күңелдән бер кеше дә рус мәдәният, татар мәдәниятен үз күңеленә кермәгән. Ну, Герцен бәлкем может дип әйтергә кирәк.